Сезне районыбыз башлыгы Рәис Нургали улы Минханов һәм шәхсән үз исеменнән бөек җиңүнең 77 еллыгы белән тәбрик итәм. Һәр елны 9 май бәйрәмендә илебез азатлыгы өчен гомерләрен биргән, сугышның әчетен татыган һәр кемне искә алабыз. Инде сугыш бетүгә 77 ел вакыт узса да, хәтер һаман да яши, ул мәңгелек. Без сугыштан соң туган буыннар бүген сезнең каршыгызда баш иябез. Сезнең батырлыгыгызга, куйган хезмәтегезгә, рухыгыз ныклыгына сокланабыз. Бүген дә безнең арада булуыгыз белән горурланабыз. Сезгә чын күңелемнән исәнлек, саулык, күңел тынычлыгы, гаиләгездә иминлек телим. Дөньяларыбыз тыныч булсын. Мондый сугышлар башка кабатланмасын. Сезгә балаларыгыз, якыннарыгыз тәрбиясендә исән-сау яшәргә насыйп булсын. Барыгызны Игенче җәмгыяте һәм шәхсән үземнең исемнән шушы бөек җиңүнең 77 еллыгы бөек җиңү көне белән тәбрик итәргә, инде шушы яу кырында башларын салып калган безнең авылдашларыбызны, әби-бабайларыбызны, кемнәрнеңдер әти-әниләрен искә алу көне. Бүген инде безнең аларның даны мәңгелек. Алга таба безнең мондый сугышлар бер кайчан да булмасын иде. Бүгенге ситуацияларыбызда җайланып китеп, бер кайчан да сугышлар булмасын, күкләребез аяз, дөньяларыбыз тыныч булсын. Барыгызга исәнлек, саулык. Шушы дөньяларда бик матур итеп, рәхәт тормышларда яшәргә. Хәерле көн. Сыныпта бүген менә шушы улым бәйрәм. Җиңүгә, бик җиңүгә 77 ел. Инде Аллаһка шөкер. Матурлыгын әйткән шушы менә бәйрәмне каршылыйбыз. Инде менә шушы сугышка үзебезнең җирлектән, безнең Мәүсилдегеннән 452 кеше сугышка китә. Шуларны 162-гә китә алмый. Кызганычка каршы инде менә бүгенге көннәр Күкәләвында шушы сценаны ачу тантанасына җыелып бит инде. Инде рәхмәтле мен инде шушы менә авылда Күкәләвында яшәүче авылдашларыбызга менә үзләре матур инициатива күрсәтеп, шушы сценаны төзеделәр. Ветераннар! Шул чәчле ветераннар! Үзем күрдем, ничек моңлы кояш болыт аша җиргә сузылып, үксеп үпте, үксез балаларын, соңгы кабат кысып, суырып, нәфрәтеннән, йөрәк ачысыннан, көзгә урман шашып шаулады. Ишетелде калын бер имәннең, авыр сулап җиргә ауганы. Яшь балалар куркып, аналары итәгенә елап ябышты. Мылтык тавышы кисте карт ананың, йөрәгеннән чыккан каргышны. Бер кечкенә бала, яфрак төсле, калтыранып, төелеп яшенә, анасының итәк арасына Бөдрә чәчле башын яшерә. Ул сарыла шашкан анасына. Нәни күңеле сизә күрәсең. Аталар бит әнием, яшер мине, әнием, бәгърем, килми үләсем. Ана иелеп, ике кулы белән күтәрде дә җирдән баласын. Күкрәгенә кысты, һәм мылтыкка каршы тотты йөрәк парасын. Бала кинәт аңа ыргытылды, ачы тавыш өзде йөрәкне. Минем яшисем килә, әнием җибәр, әнием, җаным, бәгърем, кирәкми. Курыкма балам, хәзер бетә. Йом күзеңне, күзең күрмәсен. Түз балам, хәзер авырттырмас та. Балаш тереләй җиргә күммәсен. Бала йомды күзен, ак муеныннан кызыл тасма төште салынып. Ауды җиргә бергә ике тормыш, бер-берсенә ябышып, сарылып. Күкрәде кинәт, җил сыздырды, җир елады, кысып тешләрен. Нинди ачы бу яшь, нинди кайнар, ни эшләдең син?
işledin? Ey Sidmina, milyon yıllar yaşar. Sin bakşalı, güllü, şeşekli. Gördün mü dik? Soğuşlar bunlar. Gördük gittiğimiz soğuşlar bunlar. Koşa duman kişiler. Yani nasipten 8 yaş olayım bugün. Dik. Allah'ın sürüyelim. Betimizin komüniyeti betimizine devak parası. Sizge neserine ait bitirge de biletir gibi. Rahmet olsun. Rahat yaşarız. Balalarınıza tanışık bulup varız. Biz giderimiz yaşar bu kala. Rahat yaşasınlar. Varsınlar rahat. Dilep. Dava kılamayın. Her vakitte burada kaldırgan yok. Bütün avluğa dava kılam. Bütün koluk'a dava kılam. Allah Teala var mı işi de bizim heykellerini Allah işte. Rahat yaşasınlar. Borsunlar. Üzmekine dilemeyeyim. Bir vakitte de. Bütün Fursu'da bulan avlular, Fursu'da bulan ileride. Bir rahmetini okuyun. Bir şapkatlırsın. Türkiye'si yok da inanın. Bilmiyorsun. Şu hatlı. Balığı da eybet. Hallerini bilip duralar, rahmet olsun, ben bunu etkilerden kaldırmaylar bana. Geri alma aşırı koyamını bilip rahmet olsun onlara. Bir su